bir jыр жите кіші жанын даваларға. Стоп, жыр түгел, сөз деген. Yok лесем біздің ішірақта бүгін жыр міне. Bir жыр һәм сен екіннен популяр болып уянасың. Рәхәт инде ул жырыңны яратулары үзе бер бәхет. Сен менә узган елның абсолют хиты булган жыр дип кайсы жырны әйтер идең? Туктал инде сораулар бирәсең син. Авыр сораулар белән башны катырма. Камера эшли. Без әле исәнләшмәгәндә. Яхшы. Сәлам, җәмәгать. Без кабаттан иң уңышлы рецептны һәм иң зирәк кунакны ашыкларга ярдәм итүче Кызган Казан кулинар тапшыруын башлыйбыз. Саулармысыз, Татарстан Яңа гасыр каналының тугры дуслары. Я Булат, менә хәзер теге хит жыр турында сөйлә инде. Мин түгел, мин сөйләп тормамын. Авторы үзе сөйләр бездә кунакта бүген. Жырчы, композитор, музыкант, гармончы, баянчы Рөстәм Асадуллин. Ә минем командада Рөстәм Асадуллин төркемендә эшләүче вокалистка кыз Ландыш Камская булыр. Түрдән үзегез кунаклар, рәхмәт итегез. Рөстәм Асадуллин һәм Ландыш Камская. Сәләмсез. Саулармысыз? Рөстәм сәлам. Ландыш сәлам. Сәлемсез. Сәлам. Сәләмсез. Мин бик аңлыйм, сез бер төркемдә эшлисез, име? Әйе. Ләкин бүген сез көндәшләр булачаксыз. Төркемдәшләр түгел. Сез бүген көндәшләр. Ландыш син дәйсән командасында, Рөстәм без син белән бер командада һәм без аларны бүген пешереп җиңәргә тиеш. Пешерәбез дә, җиңәбез дә, Яме. ашыйбыз да. Әле безнең тагын шеф-поварыбыз да бар. Ул безгә хәзер монда студиябызга керәчәк һәм нәрсә пешерергә кирәклеген аңлатачак. Чакырабызмы? Чакырабыз. Ул да булса Ләйлә Кашапова, рәхмәт Ләйлә Кашапова. Барыгызга Ләйлә Кашапова әле ул безнең хөкем итүче кешебез дә ахырдан хөкем итәчәк. Әйе, дөрес сөйли. Җиңүчене билгеләячәк. Минем кулымда конверт, сезгә катнашучыларга инде шушы конверт эчендә уйланылган ризыкны әзерләргә тиеш буласыз. Салфеткаларны ачып карагыз. Ингредиентларны карагыз. Ого! Сораулар бармы? Сорауларыгыз бармы? Сораулар Менә бош. Бик күп нәрсә пешереп. Минем бер сорауым бар, нәрсә бу? Нәрсә бу? Менә үзегезгә уйлап табырга фантазиягызны эшкә җигәргә туры килә инде сезгә. Табалар, кулланыргамы? Духовканы тоже. Бу сливки. Бу тавык бутымында ике тавык буты инде. Шикүкәй. Әйе, тавык буты. Шикүкәй бу. Калганнары аңлашыла. Гөмбә бар монда, суган, сыр, он һәм Камыр. Әйе. Яхшы рәхмәт сиңа, бик зур. Ярар, уңышлар. Тапшыру ахырында син китеп калабыз. Сау булыгыз, давайте. Сау буласагыз әлегә Ләйлә белән. Я дуслар, монда хәзер инде уйларга кирәк нәрсә пешерергә икәнен. Рөстәм, Рөстәмнән башлыйк әле. Өйдә Рөстәм, сыйгары. нәрсә әзерләр идең син? Мин әзерләр идем тавыкны алып, камыр белән бергә аны тутырып, гөмбәләрен үзебез тутырасың, шулай итеп духовка. Хоппа! Булды безнеке. Мин аңладым. Шулай җиңел генә име? Бик җиңел булачак бу. Ландыш, без нишлибез? Кыздырабыз, пешерәбез, Табада. ашыйбыз. Бик тәмле булачак. Бик тәмле булачак. Ярар. Риза. Мин дә риза. Безнең катнашучыларыбыз ризыкны билгеләделәр, нәрсә пешерә кирәклеген хәзер ачыкладылар, ә без пешерә башлыйбыз. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы. Әлеге шәп табаларны, казаннарны һәм кастрюльләрне фирменный кибетләреннән сорагыз. Рихард Зорга урамы 11Б, Горки парк сәйдә үзәге, Казан шәһәре. Дусларым, карап торып эш бармаячак. Әйе. Эшләргә кирәк. Җиңәр өчен эшләргә кирәк. Башта син бер нәрсәне. Ә без сезгә мәкаләләр әзерләп куйдык. Тамакка туклык кирәк, күңелгә нәрсә кирәк? Күңел кирәк. Күңелгә күңел кирәк. Менә мин дә шулай дип әйтәм. Күңелгә хушлык кирәк. Дөрес инде. Әйтәм, чөнки мәгънәсе буенча дөрес әйттең. Әйе, Ландыш. Урлап ашаган әйбер Тәмле була. Дөрес. Дөрес түгелме? Капка каршысы урлап ашаган әйбер тәнгә йыкмас ди. Киресенчә. Тәмле булып кара әле син. Мин дә тәмле була. Коллективында кем эшли синең, Пешкәнче көткән, ә суынганчы нишләгән? Кара. Йоклаган. Йоклаган, үлгән. Үлгән. Сабыр итмәгән, сабырсыз кешеләр турында инде бу. Һәм инде сиңа Ландыш. Ашаганда түшәм нишләми? Ашаганда түшәм. Кара миңа кара. Ашаганда түшәм. Ашаганда түшәм. Күренми, әйе. Син бит безгә карап ашамыйсың. Әйе. Шуңа күрә ризыкка карап ашарга кирәк инде нәрсә ашаган. Әзер. Беренче тапкыр бездә ират кеше шундый вак иттереп, шәп итеп, карагыз суган турый.
Bir мастер-класс бирәсең әле, мен булай туры белмим. Узатман да, әйдә, узат. Так, киттек без хәзер Мен май салдым инде. Әйдә. Моны тизлектә пешерә кирәкмесен? Или Юк. главный тәмле булсын? Әйе. Иң мөһиме бу безнең теге конверттагы рәсемгә туры килергә тиеш. Әгәр дә туры килмәгән очракта тәмле булырга Булырга тиеш. тиеш. Рөстәм, сен 15 ел телевидениедә эшләгәнсең. Әйе, 15 ел. Параллель рәвештә булдымы? Параллель рәвештә генә булды. Җырдан шул вакытта. Минем основной эш барыбер җырлар, иҗат итү, җырлар җырлау, шул булды минем. Ничә яшеңдә син алайса? Нәрсә иш? Җырлый башладың дип менә. Сәхнәгә беренче тапкыр чыктым. Менә үзең турда. Менә мин Рөстәм Асадуллин дип. Ну, мин аңа килдем 18 ел элек. 18 ел. Әйе. Син бу хитыңны 18 ел көттеңме дип сорыйсы килә. Ну, шулай булган. Шулай булып чыгам. Не тырыша, кемдер әйтте инде миңа ташла инде бу эшеңне, барыбер барып чыкмый инде. Күпме әйттеләр миңа, мин аны юк, мин барыбер кешегә танытам җырларымны, барыбер кеше мине аңлар дип өметләндем инде мин. Шулай итеп барып та чыкты инде, я Алла. Менә кем бигрәк тә сиңа көч биреп торучы булды. Булай менә бөтен кеше сиңа каршы, ләкин кемдер бит инде барыбер ышанырга тиеш сиңа. Рөстәм, әйдә менә сине булачак, мин чынлап сиңа ышанам дип. Андый кеше булдымы яныңда? Әни, беренче әни Венера. Венера апа. Сәлам сезгә. Әйе, рәхмәт. Тормыш иптәшем минем Гөлнас, ул да гел мине алга гына әйдә эшлик, әйдә бергә син булдырасың дип кенә шулай итеп аңа да Гөлнас, рәхмәт. Респект шулай ук. Синең поддержка шәп булган. Әйбәт, менә ике кешенең, бу теге мощный ике кешенең поддержкасы булса инде. Иң мөһиме ике кеше. Җиңеп чыгарга була һәм инде уңышка ирешергә була, шулай бит? Ланышка күчегәле, ланыш. Гомумән Рөстәмнең син кайсы яктан башта шуны сорыйсы килә. Аннары соң инде Рөстәмнең группасына ничек килеп керүең турында да берничә сүз әйтеп китерсең. Мин инде үзем Түбән Камадан. Шуңа син Камскаяме? Әйе, шуңа мин Камская. Без инде Рөстәм белән 16 елдан артык танышбыз. Без аның белән бергә Түбән Камада музыка көллиятендә укыдык. Нинди класста дип әйтергә кирәк? Син баян классы, гармон классы? Юк, вокал бүлегендә. Вокал бүлегендә укыдым, мин дирижер бүлегендә укыдым. Соңрак инде без бергә Илһам Хисматуллин татар эстрада ансамблендә эшләдек. Илһам дип атала ул бездә Түбән Камада. Түбән Каманыкы? Әйе, мин Түбән Камада. Син андан чык килеп эләктең дип. Кем, минме? Әйе. Мин бит инде Илһам абый белән инде күптән танышам. Юк, ул училищега. Мин бит инде театрда эшләп алдым башта 1 ел. Ут куючы булып бит инде. Мин бит инде артист булырга дип өметләндем инде. Илһам абыйга бардым инде. Җырлыйсың килә дип. Илһам абый инде мине җырлатты гармунда. Мин бит инде шул бер бәхеттен җырын белә идем. Шуны җырладым да, ул миңа әйтте: "Юк, Рөстәм, син уйный да белмисең, җырлый да белмисең" дип. Мине таныштырды татар драм театры режиссеры белән. Так. Киттем шунда. Ул режиссер белән, Рөстәм абый белән тоже сөйләшеп утырганда, әйдә җырлайлы дигәч, мин аңа шул бәхетне җырладым да бит инде. Ул миңа әйтте: "Юк, Рөстәм, син уйный да белмисең, җырлый да белмисең." Кара әле. Монда каласы килә театрны мин бик яраттым. Прям мәхәббәт миңа көчле уянды минем. И шулай итеп, әйдә каласың бездә ут куючы булып. Мин әйтә калам. Һәм шунда эшләп йөрдем дә инде 1 ел. Кемдер аннары миңа әйтте: "Әйдә син музыкальныйга дальше укырга бар, син әле яшь, сиңа развиваться кирәк дип, миңа шулай итеп совет бирделәр дә мин киттем музыкальный колледжга. Һәм шулай итеп инде уңышлы анда укып чыктың. Шулай бит? Әйе, шунда укып чыктым да, аннары укып бетердем дә киттем Казанский федеральный университетка. Вот, шунда укып бетердем дә инде и күчтем обратно Түбән Камага. Шул. Аңлашылды. Инде бу җыр турында сорыйсың килә минем. Син әйттең, җыр турында. Бу синең җырыңның сире нидә менә? Үзең ничек дип аңлата аласың син аны? Яшьлегем, әллә феномен булды инде ул минем өчен, белмим. Мин аны Әйдә, син аны ничек иҗат иттең яра? Син аны 100 сөйләгәнсеңдер инде. 100 сөйләдем, но миңа Төнге сәгать 3 гел кызык инде. Ничектер Боргаланып яттым, то торам, то ятам бит инде. Һәм шулай итеп төне буе йөрдем дә мин, аннары иртән хәтле түзеп балаларны тормыш иптәшем эшенә садикларына киттеләр дә, мин иртәнге 8-дә калдым да өйдә, кухняда. И шулай итеп мин ничектер аны яза башладым идем. Менә ничектер миңа үземә шундый бер әйбер ачтым мин. Менә күңел тулгач, әллә нинди хисләр мине тулгач, мин җыр язам да, җырга дәфтәргә
диктофонга яздырам да, мен имени сразу жеңілейіп кетем. А бұл сен yazған нешенші жыр еді мене? Сен аршыда жырлар ежеттің бетен? Ну, білмеймін, бір, наверное, 40-шы, наверное, 41-шы, 45-шы жыр білеймін. Не знаю. Субханалла. А башқа жырларын сен алып шығардың, әлі кішілер жырларын жырларын? Ну, кішілерді бар, жырлайлар, міне, Булат Нигматуллин жырлай, Резда Кадырова, Чулпан Юсупова, Ерке білән Раяз Фасихов жырлайлар, бір жыр. Аннары міне... Рестем, қара, сен көресің біз мұнда? Бізде сені жырларға риза, еме? Сен ойлаштыр-қалаштыр, әлбір көңілің тұлып. Өзіңнен қалған бір жырны 45 жыр арасында бірәсін іздеп қора әлі. Япмем екен анда, бізге деген жыр. Нәфілдіске, Фирдус Имаевқа көптен түгілгіне язға енді міне бүгін гіне сөйлештік, ұзақламын шығарам дейді. Шоңа көре... Сенің жырың. Ланышқа да сұрау берес, іскелі ижат бойынша өзің жырлайсың ма? Яйса енді шыл Рүстемнің группысындағы нашысың ма? Сольный проектлар бар ма сенің жырларың? Өзімнің жырларым бар. Аны музыкаль площадкаларда көрерге мүмкін, ишетірге мүмкін. Қазір енді міне ала берса келешекте тағын бір дуэт әзірләне, һәм яңа аранжировкалар күтіп қалабыз. Дуэт Рүстем білем бі? Жоқ, икенші кіші білем. Икенші кіші білем. Әлігәсір. Әлігәсір. А сіздің икігіздің дуэт бар ма? Рүстем язған жыр бар, ашықтырма деп атала. Ашықтырма. Біз аны бүгін іштербіз ме екен? Білмеймін сен. Yok mu? Yok mu? Сен Рүстемнің концертында неше жырларға берелер, әдейді? Мәтелейм, шул хәтлі жырлай алам. Кетеді! Әмі де лекен мен Рүстемнің концертында аның жырын башқарам. Сен идің көзімнің қарасы деп атала, оны меңа yazып берген еді. Мақсус сенің үшін жазылған ол? Әйе. Сен қажыра бересің бәрі қошымтасың ана? Әйе. Әйдәлі? Инструментсіз ғана. Не кетті бірден бір жан сүйген, сындырып қиялар қанаты. Ağır şulanatı kişeri, Kitkenli yürekni kanatı, Kitkenli yürekni kanatı. Dağımda, anımda, canımda, yanımda, Senidin gözümün karası. Cansızlap sokulda büzüldü, Yaşırdın süyülü karaşı. Dağımda, anımda, canımda, yanımda, Senidin gözümün karası. Cansızlap sokulda büzüldü, Yaşırdın süyülü karaşı. Мұнда қошабыра керек. Молодец, yazушысы да, жыршысы да. Достар, біздің қазір қысқаша іш болайрақ болайса. Сіздің нәрсе шейсіз, етік зәл өзге қысқаша бұны? Біз тауық етін қыздырабыз, Эмеландыш. Гүмбәлер суғанына қыздырдық, һәм біз мұны нешетәбіз енді? Қазір біз мұны қошабыз, гүмбәлеріне, суғанларыны, сливкаларыны. Һәм сонда сіз табада пішіресіз, дейме? Табада пішіресіз. Біз бұлай ішеміз. Қазір Рестем аңлауымша дұрыс болса, қазір мына бұл қамырны алабыз да, икіге бөләбіз да, қамырны қойып, қамыр үстіне салабыз, мына бұл біздің суған, гүмбә һәм де тауық етін, һәм бұтны, бұт ярнала шылай бей? Һәм духовкаға затабыз. Міне шундайрақ ризық келіп шығашақ біздің. Достар, міне сіз келесін білгештін, Булат сізге бейік шәп кіне ойын әзірләп қойды. Әмді аңлата қағиделерін. Не үшін міне мұнда тәлейінке тұра, білесіз ме? Біләбіз. Конго тәлейінке. Мен сізге қазір аңлатамын. Сіз қазір бір-біріңізге ширатлашып, хәріфлер етешексіз, еме? Мәселен, Рүстем сен айтты бір хәріф, тезген аламды шул хәріфке 3 секундта бірер жыр-жырға тейіш. Бір юлын, қушымтасын, жете бізге, әзгіне. Аннан соң Ландыш айтты Рүстемге бір хәріф, екінші хәріф нейді? Шул вақытта мен тегі 1, 2, 3 деп еткенше, сен тағын бірер жыр ойлап шығарып, жырларға тейіш басың. Әгер де 3 деп етуге жыр болмаса, башы білен хоппа тігінде чумдырып аласыз, жама? Әйдәгіз, кім башлай хәріфлерден? Әйдә, мен башлай. Сен башлайсың, хәріфні сен айтасың. Суйфа. Әйдә, башла. Әзір ме? 1, 2, 3 әдә кеттік. Мәтрүшкәләр. Ипкән мәтрүшкәләр. Болды, Рүстем гәбірі. Рүстем айт хәріфні. Абадан юққан бәхіт сұрамасы. Яқшы, бірінші раунд ұзды. Икенші раунд. Ф. Ф хәріфі. Ф.
Фәтрүшкәләр, Нинди фәтрүшкә? Файна. Любой песня можно. Фаина бит нутык татар исеме. Фаиналар бездә күп бит. Фәймә. Бик матур җыр. Фәймә. Икенче хәреф. Икенче хәреф тәк. Батырып. Бер-берсен. Sarmana boylarında. Реакция бит. Ну, тулы юлын җырлап бетерсәгез дә без каршы түгел, яме? Сез бит вокалистлар, без рәхәтләнеп тыңларбыз. Булды икенче раундта да 0-0 исәп киттек. Так. Р. Тукта. Хәзерланды шәйтен, ашыкма син. Ре. Ромашкалар. Шәшәгәләй барам ди. Өтә кызык түгел әле. Бар җиңелрәк уйламыйлар бугай бердә. Монда Беркемнең дә бите белән ондай Рөстәм әйт хәрефне. Таныш хәзерме? Юк. Т. Т хәрефе 1. Тәрәзәңә ай килә. 2 тәрәзәмә килә. Күрсәң айна яңа туган, сызлап киткән шаклары. Монда күрсәм дә Т хәрефе кирәк. Т хәрефе Безгә кирәк. кирәк Т хәрефе. 1, 1 2 3 булды. Булмады. Күрсәң, ну, тиз генә Рөстәм син топ чундырып ал. Мин алды. Ландышка тимим. Ландыш үзең. 1 2 3 ну, шуны балырга кирәк. Борынга булса да тыгып чыгарга Рөстәм син әйдәм. Әз генә. Хоппа. 1 2 Но бүтән гастрольгә синең белән чыкмыйм. Чыга Рөстәм. Әйдә. 2 3. Сәтәле. Әле, нормально килешә. Шуңа килешә. Әйт хәреф тиз генә аңа, берәр хәреф. Хәрефе. Калмагачлары. Сайрый сандук. Сайрый сандыра башлады. Тамам, соңгы раунд, әйдә. Берне әйт хәреф. Ландыш син шулай бастырасың? Син әйтәсең, син калды соңгы хәреф. К. Кара күзләрең. Картаямын исәгә. Монда башка сүзләре бер җырны кылулар, кие башка җырны. Синең кара күзләрең. Булмады, 1 2 3 әйдә тагын. Кыңгыраулар, зәңгәр кыңгыраулар. Кыңгыраулар. Юк, ул бит угадал бит. Каралы күзеңә, мине карыйм үзеңә, анда сөю бар икәнен. Кабул ителә. Кабул Булды. Ландыш синән бер хәреф бетте. Х. Һаваларда серле сүзләр. Анда Х түгел анда. Х хәрефе апайым. Һаваларда булды. Все, бергә бер исәбе белән әлеге уен төгәлләнде. Икесен дә аңга шундырдык. Молодцы. Бездә музыкаль тәнәфес һәм әлбәттә дуслар, сез һәм без көткән җыр булачак. Рөстәм Асадуллин сүзләре, Рөстәм Асадуллин көе, башкара Рөстәм Асадуллин һәм гармунда. Кем дип уйлыйсыз? Рөстәм Асадуллин. Тамашачыларыбыз, киттек әйдә. Моңсу була күңелләремдә, яшьлегемә кайтуларым, йөгереп йөргән су буйларында, кайтыр идем шул чакларыма, бер булса әйтер идем. Кайыннарым сагындыра, шишмәләрем шилтер аккан, суларын тора белгән булсам, артымнан куып тотканын кашыр идем, кебек яшьлегем утларына әйтер идем. Кайыннарым сагындыра, шишмәләрем шилтер аккан, суларын тора белгән булсам, артымнан куып тотканын кашыр идем, кебек яшьлегем утларына, кашыр идем, кебек яшьлегем утларына. Рөстәм Асадуллин. Афарин. Рәхмәт, Рөстәм. Бик зур рәхмәт үзегезгә.
Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы. Һәр төрле бәйрәмгә иң яхшы бүләк Кукмара табалары, казаннары һәм кастрюльләре фирменный кибетләрдән сырагыз. Мусин урамы 23Б, Казан шәһәре. Безнең тәмле ризыкларыбыз, тәмлешкәләребез әзер. Егетләрнеке ул нидер тавык бутын камыр эченә тутырдылар. Без инде айрым пешердек, әйме. Монда гөмбәсе дә бар, бөтенесе бергә шунда. Монда тавык буты, күркә бутыны авырылды, мощный. Хәзер кемнең ризыгы дөрес? Яисә юк икәнен? Ләйләне чакырып, без шуннан соң белербез. Әйдәгез, каршылык. Ләйлә Кашапова. Рәхмәт, Ләйлә. Безнең хөкемдар. Менә бу ландышныкы, менә бусы Рөстәмнеке. Ярар, хәзер. Ландыш ипи пешерергә булды, тамак туймас дип. Без ипи эченә салдык менә суган, гөмбә, тавык итен бергә кыздырдык. Кайсыгызның идеясы? Рөстәмнеке. Шундан булышмадыңмы? Юк, чынлап. Хәзер карыйк. Мин моны хәтта шигырь дип уйламаган идем, булыр дип. Күрсәт нәрсә ул, күрсәт нәрсә ул, күрсәт. Котлыйбыз ниһаят. Чынлап әйе. Ну, монда ничектер, суган белән ураган, без моны суганы Визуал буенча Рөстәмнекә турырак, күбрәк туры килә. Әйме? Без алай мәшәкатьләнеп тормадык инде. Ну, ландышка үзенекен бирергә кирәк. Шулай итеп камырны пешереп, менә подачаны күрсәтергә инде. Әйбәт бит, шулай ук. Нәрсә ашаганы сразу күренеп торсын. Безнең монда сюрприз. Эчендә нәрсә икәнен Әйдәгез белмәйбез. ландышныкын. Бездә теге сюрприз. Сюрприз була күрмәсәң инде аның içinde. Начинкасы тәмле булган. Тәмлеме? Икмәгендә ашаган мин ничектер аны икмәк ашыйсым килә. Менә булай иттермә, манчып. Кызыктыра. Без дегустатор түгел, а? Бирәк эшең рәхәт синең рәйен, а? Рәхәт. Менә мосын алган. Рөстәмнекен. Моның уже имә ниләр таралып китә. Камырлары. Карагыз әле. Кара, яхшы мәгънәдә бит инде бу. Әйе. Әле анда сыр Таралырга бар. тиешмесең ул? Тиеш. Сыр да бар. Сырда күренгән. Шу суганнар белән. Хәзер безнең тамашачыларыбыз Инде ашыйсым моны килә. телевизорны сүндерәләр шушы ризыкны пешерергә. Фикерчекләр? Идеясы шәп моның, әйме? Күрдеңме? А? Yes! Менә бу сүз кирәк безгә. Шулай итеп, безнең бу бәйгедә Рөстәм җиңүче булып чыга. Кызлар гафу. Без риза. Рөстәмгә җиңүне бирәбез. Бүләк аныкы, җәза сезнеке. Ниһаять күптән китте бу җиңүне. Үзеңә рәхмәт, яме. Ярар, рәхмәт чакыруыгызга. Ләйлә, бик рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр. Бик зур рәхмәт. Менә бит бу. Хамид Алайса әйдә. без җиңеләбез. Менә йорт килдең әле. Бүләк куя, була. Бүләк үзем бирәм, үзем. Бүләк тә бар. Рөстәм син кем биш? Радикович. Рөстәм Радикович. Сиңа Булат Рөстәмовичтан. Әлбәттә безнең кызган Казан тапшыруыннан яңа гасыр телеканалдан менә әлеге шәп үзеннән үзе пешерә торган табаны бүләк итәбез яме. Үзең пешер, гаиләңә алып кайт, хатыныңа тапшыр, ул сине сыйласын. Кыскасы, сезгә, сезнең гаиләгә хезмәт итсен, яме. Котлыйбыз. Бик зур рәхмәт НВ каналы. Бик зур рәхмәт Булат, бик зур рәхмәт Ләйсән. Ландыш бик зур рәхмәт. Бүләк била. Шакырган өчен. Әйе. Нәрсә, кайткач пешерәбез инде. Пешерәсез. Әй, гастрольгә дә кирәк. Ландыш тәмамән тапшырамдыр Юк, инде. син җиңдең, хәзер син пешерәсең. Хәзер гастрольдә пешермим ди Ландыш. Бетте. Ну вот. Димәк. Хәзер ярар, җәзасы булачак. Җәза монда. Ландыш, юк, шунап та бу да бик тәмле. Ну җәзаны барыбер башкарга кирәк. Җәза бик җайлы булачак бүген. Бу блюдоны ашарга. Йо, бик җайлы булар иде. Монда, мәсәлән, берәр җырны, әйтик, Рөстәмнең җырын, син беләсеңме ул җырны? Кушымтасын моны алыйк. 3 төрле стильдә башкара кирәк. Мәсәлән, рок стилендә, рэп стилендә һәм шансон. Син Ландыш моңнарын беләсеңме? Ландыш сүзләре. Яисә башка берәр җырны. Нинди җырны сөйлисең? Таныш булар. Син миңа булышасыңмы, Рөстәм? Әйдә. Гармон белән булышасың булай гына. Юк, булай гына. Булай гына булышабыз. Әйдә, бергәләшеп башкарсагыз да була. Әйдә, Беренче рок булсын. Киттек. Таныш. Әйдә. Хисләремне сиңа биргән өчен үкенмим мин, һич тә үкенмим. Югалы тулар. Юксын улар аша, шул моңнарны эзләп килдем мин. Яхшы. Бик яхшы булды бу. Афәрин. Хәзер кайсы рэп стиле булсын. Рэп әйдә. Тагы ничек бузырган икән. Ничек булды сүзләре?
Сөйләп кенә биргә рэп җайлы бит ул. Хисләремне сиңа биргән өчен үкенмим мин, хиштә үкенмим. Әмма дә ләкин югалтулар аша шул хисләрне эзләп таптым мин. Эшкәрә. Һәм инде шансон. Күз алдына китер, анда теге Успенская кебегрәк мәсьәләне бар шунда теге. Белмим, ничек шансонны башкарырсың? Мин хәзер уйлап карыйм. Үз күңелең кушканча җырла. Ничек тәяр безгә? Күңелең кушар шансон. Хисләремне сиңа биргән өчен үкенмим мин, зинһар мине тыңла. Югалтулар аша шул моңнарны эзләп килдем мин. Ландыш Камская 100% башкарып чыкты бу жазаны да. Достойный җиңелү булды. Чынлап та. Дусларым, бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Без сезгә фақат уңышлар теләп калабыз. Зал тулы тамашачылар килсен. Әле кабаттан үзебездә көтеп калабыз сезне, яме? Иҗат чишмәләрегез, рәсән итәргә яратам. Нәрсә ди? Саякмасын, сулмасын диеп, без инде сезнең белән сау булашабыз. Саулашабыз дуслар, алдан очрашуга кадәр.